Сәлам, малайлар һәм кызлар һәм сезнең әти-әниләрегез. Сентябрь айы буйлап җай гына атлыйбыз. Көзге көннәр агымына да ияләшә төштек кебек. Ә көз исә үзе белән бер рәттән тормышларын, язмышларын сәхнә, радио, телевидение һәм башкалар белән бәйләүчеләргә яңа проектлар, яңа идеялар, уй-хыяллар алып килде. Артистларыбыз яңа сезонга нинди хис кичерешләр белән аяк басалар икән. Алга таба планнары нинди? Әлеге сәгать дәвамында шулар турында серләшеп алырбыз. Аларны сезгә мин, Айваз Садыров җиткерермен. Бу музыкаль каймак хит парады һәм без башлыйбыз. Хит парадны ачып җибәрүче Алсу һәм Азат Фазлыевларның төп яңалыгы ул да булса өр-яңа клип. Яңа сезонга әзерлек, яңа костюмнар турында сөйләп тору урынсыздыр. Чөнки социаль челтәрләр аша әлеге гаиләнең тормышын, иҗатын күзәтеп баручыларга бу мәгълүм. Кемнәр белми, әлеге сезон барышында барысы да ачыкланыр. Әлегә иң интрига тудыручы нәрсә ул клип. Димәк, 15нче позицияда премьера. Яратам сүзсез генә. Егетләр, иртәгә бит 23 февраль, безнең көн. Нишлибез? Шул, нишлибез? Нишлибез. Минем елдагыча хатыным Алсуның туган көне. Улларым белән аңа сюрприз ясыйбыз. Син шул булыр инде. Сиңа булган мәхәббәтем сәгатьләп батып тора. Яратам сүзсез генә. Мин бер кемдә түгел сыман, билләһи синсез менә. Яратам сүзсез генә. Мин бер кемдә түгел сыман, билләһи синсез менә. Кычаклыйсым килеп тора, килә ярсып үбәсең. Синнән башка ярты минут яшәмне күрәсең. Яратам сүзсез генә. Мин бер кемдә түгел сыман, билләһи синсез менә. Яратам сүзсез генә. Мин бер кемдә түгел сыман, билләһи синсез менә. Синең янда гына балкып яшәям гөлкелеп. Бергә яккан мәхәббәттә яшигәле гөркилеп. Яратам сүзсез генә. Мин бер кемдә түгел сыман, билләһи синсез менә. Яратам сүзсез генә. Мин бер кемдә түгел сыман, билләһи синсез менә. Мин бер кемдә түгел сыман, билләһи синсез менә. Яратам сүзсез генә. Яратам сине генә. Тагын бер җырлы гаилә, шул ук чиратта тагын бер премьера. Әлеге клипның хуҗалары Ризат һәм Зинирә Рамазановлар. Алар сентябрьдән башлап Оренбург, Башкортстан һәм тагын берничә регионда декабрьгә кадәр концерт куячак. Шул вакытта әлеге пар тырышып яңа елдан соң башланып китәчәк концертларына да әзерләнә. Монысында инде яңа җырлардан фәкать Айдар Тимербаев иҗат иткәннәре генә яңгыраячак икән. Үзләре әйтүенчә команда көчле. Димәк, алар тагын да җиң сызганып эшләргә риза. Концертларга гына йөрсеннәр. Шундый эшләр белән янып йөрүче Рамазановлар бүген безгә
Син икән ул клибын тәкъдим итә. Карыйбыз һәм бәя бирәбез. 14-нче позиция. Язган икән сагышларга уралырга, әлдә сагынып чыгам синең юлларыңа. Китсәң дә син гаепләргә хакларым юк, рәхмәт кенә әйтеп калам булганыңа. Син икән ул гомеремә сөяр кешем, син икән уяндырышым, кидерүшем. Моңнар булып урын салдың йөрәгемдә. Син икән ул берәү генә. Син икән ул гомеремә сөяр кешем, син икән уяндырышым, кидерүшем. Моңнар булып урын салдың йөрәгемдә. Син икән ул берәү генә. Югалмасын сагынулар әйдә калсын, килми әле сине бердә онытасым. Әсәрләнеп әлдә шулай сагынудан, сине гомергә мине мәхрүм ит алмассың. Син икән ул гомеремә сөяр кешем, син икән уяндырышым, кидерүшем. Моңнар булып урын салдың йөрәгемдә. Син икән ул берәү генә. Син икән ул гомеремә сөяр кешем, син икән уяндырышым, кидерүшем. Моңнар булып урын салдың йөрәгемдә. Син икән ул берәү генә. Йөрәк дип сабырлыклар табып кына, сусап яшим карашыңа, тавышыңа. Өметсезгә сөюләрдә бәхет икән, берәүләргә насыйп түгел анысы да. Син икән ул гомеремә сөяр кешем, син икән уяндырышым, кидерүшем. Моңнар булып урын салдың йөрәгемдә. Син икән ул берәү генә. Син икән ул гомеремә сөяр кешем, син икән уяндырышым, кидерүшем. Моңнар булып урын салдың йөрәгемдә. Син икән ул берәү генә. Син икән ул берәү генә. Әнвәр Нургалиевның төп яңалыгы дип сүзне башласам, күпләр аның яңа гына Татарстан районнары буйлап башланып киткән гастрольләре турында уйлап куяр. Юк икән шул. Нургалиев тормышындагы төп яңалык ул да булса, көз җиткән икән бит. Җырчы аны сизми дә калган. Менә шуңа хәзер моңаеп йөри. Моңаеп дигәннән бу көннәрдә генә аның китәм димә, китсәң дә дип аталган моңлы гына җыры дөнья күрде. Шулай җырлый районнар буйлап сәяхәт итеп, җырчы 20 октябрьдә Уникста узачак концертларына әзерләнә. Ул әзерләнә торсын, җырласын, ә без аны әлеге баскычка урнаштырабыз. Үтсәдә еллар тезелеп сафка, йөрәк һаманда сине ярата. Атларда йөрми, хәбәрең килми,
İki arada tiren kar yata. İki arada tiren kar yata. Yere komandan seni yaratan. İki arada tiren kar yata. Yere komandan seni yaratan. Bilmem bilen ömür itasen tükenesindir. O bit min tügel minde gül sine sağınam şolay. İkinci yarım sina ting tügel. İkinci yarım sina ting tügel. Tükenesindir. O bit min tügel. İkinci yarım sina ting tügel. Tükenesindir. O bit min tügel. Яш башкаручы Булат Нәҗиповның әллә ни яңалыгы юк дисәң дә була. Аның каравы егет белән кызык хәлләр булып кына тора. Шушы көннәрдә ул тормыш иптәше белән туйга чакырылу булу сәбәпле киенеп ясанып, култыклашып, туйга чыгып китә. Килеп җитсәләр, кирип утырсалар, берәү дә юк. Аптырагач Булат әлеге туйга чакырылы бер дустына шалтырата. Аның кайда булуын белешә. Тегесе исә кызып-кызып үзенең кайда булуын аңлата башлый. Булатның "Ник сез соң туйга бармыйсызмыни?" дигән сорауына ул "Барабыз, тик аңа кадәр 3 көн вакыт бар бит әле" дип җавап кайтара. Шулай итеп Булат 2 тапкыр бер үк туйга барып кайткан булып чыга. Әгәр дә ул алдан ук "Чык әле яныма" дип кияү егетен чакырып чыгарып сөйләшкән булса, яки чакыру кагазына күз салган булса, андый мәзә хәлдә калмаган да булыр иде. Аның каравы ул хәзер нишләргә икәнен яхшы белә. Һәм хит-парадның 12нче баскычында "Чык әле яныма" дип җырлый. Күңелемнән, йөрәгемнән агыладыр җырларым. Утырма әле, сагышларың таратсыннар моңнарым. Чыгар яныма, яннарыма басар алдыма. Алларыма баста бие, әйдә күңелем кылларыны да. Чыгар яныма, яннарыма басар алдыма. Алларыма баста бие, әйдә күңелем кылларыны да. Матур үтәр бу гомерләр, дөрес итеп яшәсәң, хаталардан үрнәк алып, изгелекләр эшләсәң. Чыгар яныма, яннарыма басар алдыма. Алларыма баста бие, әйдә күңелем кылларыны да. Чыгар яныма, яннарыма басар алдыма. Алларыма баста бие, әйдә күңелем кылларыны да. Регина Тимербулатованың бердән-бер яңалыгы ул да булса аның кыю казый башлавы. Юк, кыз көрәктә бурда тотып эшләми. Бурени скважин дип рекламада таратып йөрми. Ул кыюны энә ярдәмендә казый. Әйе, ул әле студент. Студент кеше өчен көздән нинди яңалык көтәргә мөмкин? Әлбәттә яңа курс, зачетлар һәм имтиханнар. Бераз гына якын арттырсаң, әлеге исемлеккә кыйрыклар да өстәлә. Шуңа күрә Тимербулатова хәзер баш аягы белән укуга чумган. Аның каравы хит-парадта аның үз позициясе бар. Һәм бу атнада таң атканда клибы белән без аңа 11нче номерны тапшырабыз. Таң атканда баланарга сөйләдем серләремне. Балын чәчәкләре аллый минем күңелләремне. Таң атканда, ай батканда күңел яшәрә икән. Кабатланмый гомерләр дип күзләр яшьләнә
икән. Таң атканда, ай батканда күңел яшәрә икән. Кабатланмый гомерләр дип күзләр яшьләнә икән. Таң атканда офыкларга моңнар булып уралдым. Шишмәләрнең агышыны да яшьлектәге җырларым. Таң атканда, ай батканда күңел яшәрә икән. Кабатланмый гомерләр дип күзләр яшьләнә икән. Таң атканда, ай батканда күңел яшәрә икән. Кабатланмый гомерләр дип күзләр яшьләнә икән. Музыкаль койма хит парадының беренче унлыгын позитив, кайнар нотада дәвам итәбез. Ничек кем ише сорауларыгызга җавап бер. Мөнир Рахмаев. Кайчан сорасаң да Мөнир эш күп дип җавап бирергә ярата. Шуннан да графигы тыгыз егетнең. Ландыш Нигъмәтҗанов белән берлектә Әпипә шоу дип аталган чара белән алар инде республика буйлап йөреп чыктылар. Октябрь аенда тулаем Башкортстан тамашачысының күңелен күрергә җыеналар. Кыскасы, Рахмаев бүген тегендә, иртәгә монда дигәндәй гел тыз-біз чабып кына тора. Ни өчен? Эш күп. Шәхси тормышына килгәндә, быел өйләнергә җыенган Рахмаев әлеге мәсьәләне киләсе елга калдырды. Ни өчен? Җавабын беләсездер. Әйтерсеңлә күзгә карап, хушлаша кебек яшьлек, ә күңелдә булган дәртем 18дәге кебек. Ә мин әле яшь, утылмаган, ләкин 30га ерак калмаган. Кичтә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт достар булганда. Ә мин әле яшь, утылмаган, ләкин 30га ерак калмаган. Кичтә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт достар булганда. Шаулы дәртә яшьлегемне һич җибәрәсем килми. Ияреп яшьлек картының күз яшьләрем тәгәри. Ияреп яшьлек картының күз яшьләрем тәгәри. Ә мин әле яшь, утылмаган, ләкин 30га ерак калмаган. Кичтә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт достар булганда. Ә мин әле яшь, утылмаган, ләкин 30га ерак калмаган. Кичтә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт достар булганда. Яшел үзәндә татарча солянка. Рамил Галимҗанов, Ландыш, Илназбах, Илмира Сөләйманова, Хәмдүнә Тимергалиева, Илсия Бәдретдинова, Раяз Фасыйхов. 13 октябрь. Горький исемендәге Мәдәният сарае. 4-22-81. Хөрмәтле дуслар, концертлар сезоны ачылышы. Сез яраткан җырлар һәм җырчылар зур татарча солянкада. Илназ Гарипов, Лейсен Гимаева, Лилия Гимандинова, Илназбах, Лилия Муллагалиева, Нәфкат Нигъмәтуллин, Хәмдүнә Тимергалиева, Раяз Фасыйхов, Фирдус Тимаев һәм тагын бик күп танылган җырчылар. Концертны алып бара Гөлназ Сафарова һәм Айрат Ильясов. 28 сентябрь. Уникс 297-43-77. Концертның генераль спонсоры Зенитбанк группасына керүче Дивон Кредит акционерлык банкы. Җәй буе яңгыраган җырларны тыңларга килегез. Татарча солянка җәйге хитлар. Айгөл Рахимова, Ләйсән Гыймаева, Илназбах, Венера Ганеева, Ландыш, Раяз Фасыйхов, Әлфинә Әзгамова, Рафаэль Динә Латыйповлар һәм тагын бик күп танылган җырчылар. 22 сентябрь. Филармония 297-43-77. Концертның генераль спонсоры Зенитбанк группасына керүче Дивон Кредит акционерлык банкы. 9-нчы баскычка ипләп кенә ике башкаручы Рамил Галимҗанов белән Илмира Сөләйманованы теркәрбез. Рамил соңгы арада 2 яңа җыр яздырган булса, шатлыклы вакыйгасы итеп яңа машина алуын атады. Ә Илмира җәй көне фатирына ремонт ясаган икән. Ул хәзер тыныч күңел белән концерт турын ачып җибәрәчәк.
Октябрь-ноябрь айларында әлеге ике башкаручыны Башкортстан һәм Татарстанның күп кенә районнарында күрергә мөмкин булачак. Күпләр аңлаганча, алар бу сезонда да бергә. Хит-парадның 9-нчы позициясендә икесе бүлешәчәк. Сөям дигән миңа җыры инде күпләргә таныш. Шуңа комментарийларсыз гына тыңлыйк. Һәр көн миңа назлап дәшә иртән, үртәп мине көлеп йөри читтән. Үзе үрти, үзе миннән көлә, мин бит сине шулай сөям дия. Искән чакта җылы назлы җилләр, сиңа алар сөйләгән иләр. Сөям дия сиңа искән җилләр, сөям дия мин дә сөям җүләр. Искән чакта җылы назлы җилләр, сиңа алар сөйләгән иләр. Сөям дия сиңа искән җилләр, сөям дия мин дә сөям җүләр. Каршы берни дәшмим мин оялам. Ышанам мин ниләр сөйләсәң дә, сөям диген әле сөймәсәң дә. Искән чакта җылы назлы җилләр, сиңалар сөйләгән ниләр. Сөям дия сиңа искән җилләр, сөям дия мин дә сөям җүләр. Хит-парадның үзәк позициясенә дә килеп җиттек. Һәм биредә Кил яныма клибы белән Ләйсән Гыймаева. Сентябрь айын Ләйсән башлангыч ай дип атый. Аңлашылганча, балалар яңа уку елына старт бирә, артистлар исә яңа концерт сезонын ачып җибәрә. Ләйсәннең барысы да тулаем әзерлек стадиясында дип курыкмый әйтергә була. Җырлар яздырылган, костюмнар тегелгән, өстәвенә бер ай элек кенә өр-яңа клип та төшереп куйган ул. Алан җиләге җырына төшерелгән әлеге видеоны соңрак күрербез. Әлегә игътибар үзәгендә Кил яныма клибы. Димәк, сүзне Гыймаеваның үзенә тапшырабыз. Белдем дөньяда син барын, һәм миңа гыннан насыйп ярым сине көттем. Бер генә карадың күземә, сихри караш сүзсез генә гашыйк иттең. Кайнар сөю ушагында дөрләп яный гыркем синең белән бергә. Татлы сөю утрауында калыйк без мәңгегә, калыйк икәү генә. Кил, кил яныма, кил яныма, калыйк без мәңгегә, калыйк икәү генә. Кил, кил яныма, кил яныма, калыйк без мәңгегә, калыйк икәү генә, калыйк икәү генә. Карашың иркәли җанымны, сизәм тылсымлы назыңны сулышыңда. Минем йөрәк хәзер сине, син тик бердән бер өметем язмышымда. Кайнар сөю ушагында дөрләп яный гыркем синең белән бергә. Татлы сөю утрауында калыйк без мәңгегә, калыйк икәү генә. Рафаэль Латыпов үзенең тормыш иптәше Дина ханым белән бик шатланышып гомер итеп яталар. Куанычларның төп сәбәбе оныклары тәүге тапкыр мәктәп бусагасын атлап кергән. Көндә аны иртән озатып калалар. Кайтуын түземсезлек белән көтеп алалар. Иҗат өлкәсенә кагылсак, әлеге гаилә элек җаным дип җырласа, хәзер Сөй җаным дип аталган композиция өстендә эшләп ята. Хәтта клип төшерәләр. Клип идеясе, сюжеты өстендә Дина Латыпова эшли. Математик юл белән хисаплап карасак, җаным композициясе моннан берничә ел элек бик озак хит-парадта яңгыраган иде. Монысы ике сүздән торганлыктан, ике тапкыр озаграк яңгыраячак дигән уйга нигез бар. Әмма вакыт барысын да күрсәтер. Хит-парадтагысы
Гомер үтсә дә дип аталышы популяр җыры бүген 7нче урында. Bir yılmayıp qaradın nige Partayıp min gaşıkmın Gaşık yüzüne Ömür ütse de Şallar tırse de Üzünü siyem Partlık jitse de Ömür ütse de Şallar tırse de Üzünü siyem Partlık jitse de Çeşlerime ak düşer Yıl ötken sayın Birge canım yeşikşe Ömrünün melin Ömür ütse de Şallar tırse de Üzünü siyem Artlık jitse de Ömür ütse de Şallar tırse de Üzünü siyem Artlık jitse de Мәскәү егете Айрат Сафин да Латыповлар кебек 1 сентябрьдә баласын тәүге тапкыр озаткан булып чыкты. Мәктәпкә иртәрәк әле кичкенә Сафин балалар бакчасына йөри башлаган. 3 сентябрь тормыш иптәшенең туган көне һәм әлеге вакыйга уңаеннан гаилә дуслары белән әлеге датаны билгеләп тә үткәннәр алар. Иҗат мәсьәләсенә килгәндә, ул да бер урында тормый. Бик тиздән алар Татарстан буйлап концерт куярга тотыначак. Шулай ук Уфа тамашачысында сөендерергә сүз бирде егетләр. Сүз уңаеннан мәскәүлеләр, сез дә безнең артистларыбызны шатланып, яратып каршы алырга әзердер. Ишеттегезме әле? 7 октябрь көнне Мәскәү шәһәрендә Космос концертлар залында татарча солянка концерты булачак. Яраткан җырчыларыгызны күрми калмагыз. Özbekkanın biriyle yürek sinti-tibe Yıksın hislerimle yaşarım elde Kıyılığım jıya hazırlanıp yerim Lakin kürgeç tağın karışından erim Yazmadım yazalmadım Kotkada sallanmadım Seritip güne künlüm Dürlerine sakladım Yürü yanlarımdan yılmayıp gidesin Eller kuyusuz deyip şulay simgelesin Deşe olmasam da yaratamın deyip Dersüzsüz urlarımın elesine gile Yazmadım yazalmadım Vodkada salamadım Seritip güne künlüm Dürlerine sakladım Yazmadım yazalmadım Vodkada salamadım Seritip güne künlüm Dürlerine sakladım Музыкаль кайма хит парадының беренче бишлеге ачык. Һәм бу вазифаны Айгөл Рәхимова башкарыр. Әлеге серле башкаручы үзенең яңалык планнары хакында бик сөйләнеп йөрергә яратмый. Бәләкәй чактан ук шундый тәрбия биргәннәр күрәсең. Үзе әйтүенчә, хәзерге вакытта концерт сезонына әзерлек бара. Әлеге сезонга карата әлеге башкаручының планнары бик күп. Башкарып бетерә алсам ярар иде дип борчылау. Әмма нинди планнар, ниндирәк сюрпризлар барысы да бик тиздән билгеле булыр. Беренче яңалыгы итеп Айгөлнең «Син янымда булганда» җырына төшерелгән клибын атарга була. Сүз уңаеннан нәкъ тә шул җыры белән Рәхимова бүген хит-парадның 5-нче позициясын яулый.
Etmesке dip bergen vaqting bor. Qol mening yonimda, sey meni tag'inda. Men baxtli bu dunyoda, sen yonimda bo'lganda. Qol mening yonimda, sey meni tag'inda. Men baxtli bu dunyoda, sen yonimda bo'lganda. 4-нче урын хуҗалары Гүзәлем һәм Салават Миңнехановлар яңа концерт сезоны алдыннан әле күптән түгел генә Төркиядә ял итеп кайткан. Кызынган тәнле Миңнехановларга кайтып төшүгә үк Мәскәүгә очарга туры килгән. Эш буенча булган әлеге визит вакытында алар барыбер вакыт табып тагын бер ял итеп алырга өлгергән. Бу сезон концертларында алар халыкның җанлы музыка, тере тавыш белән генә түгел, башка яктан да шаккатырга җыена. Монысы инде әлбәттә концертларында күренер. Ә хәзер 4-нче позицияне аларга тапшырып сүзне биреп узыйк. Карасак буйлап, риза булып сойлап, кавыштык без иркәң туй ясап. Шуның өчен җаным тормыш ямын татып, бергә яшәү кирәк ут янып. Ай, мәңгегә бергә шулай. Ай, яшәргә язсын Ходай. Ай, мәңгегә бергә шулай. Ай, яшәргә язсын Ходай. Мәңгегә бергә шулай. Менә кызым минем килен булып төшкәндәй, килен күлмәген кешеп торып. Төр, нишә бетәдең шул куркытып? Нәрсә булды? Хит-парадның беренче эшлегенә старт бирик. Баласы бәләкәй булу сәбәпле чәчкәне соңгы арада солянкаларда гына күрергә мөмкин иде. Хәзер исә җырчы ныклап үзенең карьерасын кайгырта башлаячак. Шушы айда ул «Нигә» дип аталган җырына клип төшерергә җыена. Гомумән сольный концерт турында да уйлана башлаган ул. Кыскасы, тамашачыга бу сезонда чәчкәне күбрәк һәм ешрак күрергә мөмкинлек бар. Әлеге эшне хәзердән үк башлап җибәрсәң дә ярар. Чөнки «Ниләр булды сиңа авыл» композициясе белән җырчы бүген популярлар рәтендә 3-нче. Сине сагынып кайткан идем, авыр миңа шундый авыр. Давыллардан калган сыман, давыллардан калган сыман, хәлсезләнеп ауган авыл, хәлсезләнеп ауган авыл. Нишләдең син, авылым минем, миңа беркем дәшмәде. Ялтлап куйды чишмәләре, ялтлап куйды чишмәләре, гүя җирнең күз яшьләре, гүя җирнең күз яшьләре. Ниләр булды сиңа авыл, кайда синең назлы җилең, давылларга бирешмәгән, давылларга бирешмәгән, халкымның син җаны идең, халкымның син җаны идең. Нишләдең син, авылым минем, миңа бер
Kim dashmadi. Hit paradының лидерін ашықларға бір адым ара бар. Әлге бір адым ерақлықтағына орнашушы Дина Валиева жай бойы тырышып ішләгәндә, хәзер исә ял итеп алырга җыена. Дөрес ул ял алдыннан тиз генә Мәскәүгә, Стамбулга барып кайтырга да планлаштыра. Ире белән Дина эшләгәндә уллары Төркиядә ял иткән булса, хәзер исә алар рольләре белән алмашыначак. Уллары укый, әти-әнисе исә ял итә. Иң мөһиме хисләрне яшермичә ял итәргә. Ышанмасагыз, үзеннән сорагыз. Яшермәсен хисләреңне. Икенче позиция. Хыялларым һаман алга дәшә. Яшәүләрем тормыш сынавы. Яши белеп җирдә яшәгәндә. Бу тормыштан туеп буламы? Жырым юлдаш барыр юлымда, җитәкләшеп алга барган чакта, минем улым, синең улымда. Язмышларга борылышлар кертеп, Ходай бирә меннән сынаулар. Мәхәббәт һәм сөю булган чакта, кабул була барлык юраулар. Хыялларым өмет белән тулы, җырым юлдаш барыр юлымда, җитәкләшеп алга барган чакта, минем улым, синең улымда. Беренче позиция хуҗасы Лилия Хаснулова диңгез буйлап салмак кына йөрүче карапны хәтерләтә. Үз алдында ул «Алга» дигән девиз куйган. Шуның белән яши дә. 4 сентябрь көнне сөйгәне һәм гаиләсе компаниясендә ул туган көнен билгеләп үткән. Ә хәзер берничә җыр яздыртып, концертларында чыгыш ясап, шул рәвешле яңа концерт сезоны тарихында үзенең исемен уеп калдырырга җыена. Ә хит-парадта ул бүген абсолют лидер буларак чыгыш ясый. Беренче позициядә язларда табылдың җыры белән Лилия Хаснулова. Титулны башкаручыга тапшырабыз һәм җырны тыңлыйбыз. Кышларның ак бураны бүләге шатнама, суыгы түзәрлек янәшә булганда сөйгәнем, күренә матурлык, гүзәллек. Язларның исседә, төседә, сөюдән торганын белмәдем. Бар дөньям шешкәгә күмелде, язларда табылдың сөйгәнем. Язларның исседә, төседә, сөюдән торганын белмәдем. Бар дөньям шешкәгә күмелде, язларда табылдың сөйгәнем. Күзләрем муллыкта шулай да ялгызым, байлыкта күренми нигәдер җәйләрнең җылысы, йөрәкне җылытып өлгермәй. Язларның исседә, төседә, сөюдән торганын белмәдем. Бар дөньям шешкәгә күмелде, язларда табылдың сөйгәнем. Язларның исседә, төседә, сөюдән торганын белмәдем. Бар дөньям шешкәгә күмелде, язларда табылдың сөйгәнем. Ишеткәнегезчә, җырчыларның барысы да диярлек клиплар, яңа җырлар, костюмнар, кыскасы яңа уйлар белән яңа сезонны башлый. Барысы да тамашачы өчен. Ә сездән бары бер нәрсә сорала: җырны тыңлау, клипка бәя бирү. Шул ук концертларда көчле итеп алкышларга да онытмагыз. Сез музыкаль кайма хит-парадын карадыгыз, ә мин, Айваз Садыров, сезнең белән саубуллашам.
Пока.